Пострелял, значит, должен сместиться и пойти. Уходишь в эту сторону. Упал. Birde front liniyasından yiroqda distalagan Irat harbiy harakatlar zonasına ketүү үшін әзерләнә. 5 kun ішінде алардан шын профессионаллар әзерлиләр. Bu яшь солдатлар өчен курслар гына түгел, биредә кырыс чынбарлыкка әзерлиләр. Бәрлешләр вакытында алган бәхәсез тәҗрибә белән бүлешәләр. Даю так называемые фишки в кавычках, которые им пригодятся. К примеру, один из примеров, да. Здесь на большой земле остается супруга или мать, он уходит туда. То есть между собой в части контакта они определяют так называемое кодовое слово. Условно это ромашка. То есть боец, если у него есть возможность выйти в эфир на большую землю, в общении, в смс или в телефонном звонке, первое ключевое слово у нас кодовое идет ромашка. Что значит это? Если кодовое слово обозначено, значит вторая сторона понимает, что у бойца все в порядке. Хәрбиләрне алгы сызыкта кирәк булачак бөтен әйбергә өйрәтәләр. Корал белән эш итәргә, дроннар очырырга, сугыш шартларында исән калырга һәм тактик медицинага. Бу теория гына түгел, кайнар нокталар аша узган инструкторларның тормышта сыналган белемнәре. Напутствие одно – служить с достоинством и честью и помнить, что их ждут дома. Это самое главное. Наши обучаемые разных профессий, разного возраста, они изъявили желание защищать свою родину, но навыки, которые необходимы для этого, я считаю, они должны получить хоть и в короткое время, но в нужном эффективном объеме, дать им те навыки безопасного обращения с оружием, оказания доврачебной помощи на поле боя, взаимовыручки, боевому слаживанию. Тыгыз график таватулар, тактик ярышлар, позициялар билгеләү, карта һәм дроннар белән эшләү. Гадәти армия шартлары: иртәнге 6-да торып, кичке 11-дә йокларга яту. Кайбер хәрбиләр бер кайчанда хезмәт итмәгән, шуңа алар өчен барысы да яңалык. С Республики Бурятия прилетел. Вот. Так и занесло. Почему поехал сюда, в эту республику здесь? Наслышан, инструктора хорошие, специалисты с боевым опытом. Я не служил. Вот. Первый раз для меня все новое. Это было стремление давно, тем более медицина, я связана с медициной. И хочу помочь своим ребятам, поддержать, спасать, и тем не менее, чтобы было у нас больше выживших. Я физически подготовлена и ощущаю себя комфортно, все замечательно. Төрле яшьтә булсалар да, егетләр арасында дустана атмосфера, үзара ярдәмләшү терәк булу сизелә. Илнең төрле почмакларыннан җыелсалар да, күпләр инде дуслашкан. Берничә көннән хәрбиләр махсус хәрби операция зонасына китәчәк. Алар үзләрен нәрсә көтүен белә һәм алар ватанны якларга әзер. Контрактниклар бер тапкыр бирелүче 1 миллион 700 мең сумга исәп тота ала. Әлеге сумма Татарстан оборона министрлыгы муниципалитетлар түләүләреннән җыела. Римма Авзалова, Өнҗе Гарафиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.